Исәнме, Илсия? Кайчандыр син иң кадерле кешеләреңнән дә өстен итеп, яратуны һәм сәхнәне куйдың. Хаба! Ай кызы, яратсаң башыңны югалтып яратасың да син, әй. Эшләсәң дә шулай син. Әллә нәрсә төсле шунда, йыгылып беткенче, чистый бәтәрәең утыргынчы. Ә күңелең? Ә менә күңелең тулы яра синең. Югалтуларың бигрәк күп булды шул. Әмма син барсына да сабыр гына түзә белдең, күтәрдең, сыр бирмәдең. Эчтән йыладың, ә тыштан йылмайдың. Ә беләсеңме, бу синең генә язмыш түгел. Бу артист язмышы. Ялтыравыклы күлмәк, кызыл помада. Берне тирән итеп сулап куясың да, һәм син дөнья йөзендәге иң бәхетле кеше кебек йылмаеп сәхнәгә чыгып басасың. Әйе, читтән караганда синнән дә көчле, синнән дә бәхетле кеше юк кебек. Тукта, кызым, әле син ачуланма. Мин бит сине бәхетсез димәдем. Әлбәттә бәхетле. Менә бүген шушы залда йөзләгән язмыш утыра. Кемдер тормыш авырлыгын онытыйм дип килгәндер инде. Ә кемдер чынлап та сине, синең иҗатыңны зурлап, яратып, хөрмәт итеп килгән. Ләкин ничек кенә булмасын, аның һәрберсе 20 ел буена синең янәшәңнән атлаган синең тугры тамашачың.